үзәге Болгар музей тыюлыгына төпкерү урынында көнбатыш капка янында урнашкан. Сез биредә музей тыюлыкка экскурсия, шулай ук тыюлыкның үзәк өлешенә илтеп куячак электрокарларга билет ала аласыз. Көнбатыш капкадан кереп, сул якка борылып 10-15 минут баргач, сез сул якта Болгар цивилизациясе музее бинасын күре аласыз. Көнбатыш капкадан уң якка борылып, сез музей урамына килеп чыгарсыз. Сезге иң якын музей Спас Өйәзе дворяндагы музей.